сез милләт яшәешен яктыртып бара торган татарлар тапшыруын карыйсыз. Бу атнада студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Татар дөньясы яңалыклары сәхифәсе. Авылны саклау гына үстерү мөһим. Бұрыннан келе инде шулай. Менә қонақ келсе, күрсәтәсебез килә үзебезнең усталыгыбызны, нәрсә пешерә белгәнебезне. Дуслык йорты хатирәләрне яңарта. Шишыклардык, изге айны кертеп, халидәне кертеп, һәм безнең билетлар 5000 кешелек зал бер атна эчендә сатылып бетте. 30 ел милләт сагында. Җиңүче Сәфәр Абдусмарович, Яңа телеканалында Ульян шәһәрендә эшләүче коллегабыз. Дөньяда көн сайын яңалыклар булып тора. Билгеле, безгә милләттәшләребез вакыйгалары мөһим. Алар гел хәрәкәттә төрле чаралар уздырып торалар, күркәм гамәлләр кылалар. Тапшыруыбызда татар дөньясы яңалыклары. Чуашстанның Батыр районы Кырбикшеге авыл җирлегенә кергән Имән кисәге татар авылында икенче тапкыр без бер агачның тармагы милли мәдәният фестивале үткәрелде. 25 ноябрьдә Магнитогорск татарлары 14-нче Хәтер татар җыр иҗаты фестиваль конкурсын уздырачак. Ул быел беренче тапкыр онлайн форматта үтә. Гала-концерт 30 ноябрьдә. Сәләт хәрәкәтендә катнашучы балалар һәм яшьләр, сәләт активистлары, партнерлары, проект авторлары һәм оештыручылар өчен республика күләм Сәмрух премиясына 30 ноябрьгә кадәр гаризалар кабул ителә. Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгы татар телендә укыта торган педагоглар өчен грантка бәйге игълан итте. Мөгаллимнәрдән гаризалар 1 декабрьгә кадәр кабул ителә. Фатых Зюзин һәм Рәшит Алюшевның Пенза өлкәсе татарлары тарихы китабының 1 томы чыкты. Бу басмада Алтын Урда чорында кыргый басуда нигез салынганнан бирле Пенза өлкәсенең үсеше турында белешмә тупланган. Төмән өлкәсе Түбәнтау районы Ахман авылында яңа мәчет төзеләчәк. Башлап йөрүчеләр Аллаһ йорты Ахмандагы дин тотучыларны гына түгел, башка авыллардагы мөселманнарны да җәлеп итү үзәгенә әверелер дип ышана. Төбәк иҗтимагый оешмасы Мәскәү шәһәренең татар милли мәдәни мөхтәрияте теләге булган һәр кемгә татар телен бушлай һәм уңайлы форматта Мәскәү шәһәренең татар мәдәни үзәгендә, шулай ук онлайн форматта өйрәнү мөмкинлеген тәкъдим итә. Ульяновск өлкәсе Иске Кулатка районында татар газеталарын саклап калу өчен балалар бакчалары, мәктәпләрдә ачык дәресләр үткәрә. 27 ноябрьдә Күмәк көч газетасы базасында 3-нче төбәкара татар матбугаты фестивале үтәчәк. Ул газетаның 90 еллыгына багышлана. Һөнәр 12-нче Бөтенроссия яшь режиссура фестивале быел Казан шәһәренең Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театрында 1 декабрьдән алып 6-сына кадәр узачак. Бер ел элек Чиләбе өлкәсенең Рәдүт бистәсендә авылга сәяхәт проекты үз эшен башлап җибәрде. Бу хакта без тапшыруыбызда сөйләгән идек. Биредә яшәүче милләттәшләребезнең тарихы, мәдәни традицияләре белән танышу максатыннан экскурсиягә өлкәннәр һәм мәктәп укучылары да бик күп килгән. Пандемия аркасында мондый чаралар бераз шикләнгән әлбәттә, әмма кызыксынучылар саны кимеми. Милләттәшләребезнең авыл туризмын үстерү тәҗрибәсен хәзер белгечләр дә өйрәнергә тели икән. Өлкә мәдәният идарәләре белгечләре өчен биредә фәнни-гамәли семинар узды. Безнең юл Чишмә районындагы бердән-бер татар бистәсенә тагын бер кат ятты. Аның тарихы турында исеме дә сөйли. Татар авылы Рәдүтнең барлыкка килүе узган гасырларда рус дәүләтенә сакчыл ныгытмалар барлыкка килү белән бәйле. Рәсәй чикләрендәге терәк пунктлар буларак алар 3 гасыр дәвамында файдаланылган. 1900 елда нигез салынган Рәдүттә бүген 400-гә якын кеше яши. Төп халкы татарлар. Казак катламына булган борынгы бабалары бу якларга Оренбургтан җибәрелгән. Нәсел варислары бүгенге көндә барлык традицияләрне саклыйлар һәм аларны башка халыкларда пропагандалыйлар. Если есть люди, которые готовы этим поделиться, и эти люди сохранили все по настоящее время, то можно делать такие проекты, реализовывать и работать, делать дела, за которые встречать людей, делать, показывать то, за что не будет стыдно. Вот Редутово именно такой островок, где действительно сохранилась истинная, исконная культура. Авылда туризмны үстерү Чиләбе өлкәсе районнарының эш бурычы. Шуңа биредә аның технологияларын өйрәнүче белгечләр, милли мәдәниятне күрсәтергә сәләтле осталар җәлеп ителә. Фәнни тикшеренү эше алып барыла.
Глава булып басканның 5-нче көнне безне Марин Сергеевна чакыртты Чисмага, менә районга. Менә шундый можно вот так вот туристический маршрутлар разрабатывать итергә дигәч, менә без дә шулай решили башларга, шул башлаганыбызга 1 елда 2 ай, наверное. Рәдүт авылы татарларының тарихи мәдәни мирасны саклау үрнәгендә оештырылган төбәк фәнни-гамәли семинарга Чиләбе өлкәсе районнары һәм шәһәрләреннән мәдәният идарасы белгечләре җыелды. Так как мы мусульмане, я вас хочу поприветствовать по-мусульмански. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, что переводится на русский язык «Мир вашему дому». Семинарның теория өлеше авыл мәчетендә булды. Бу очраклы түгел, чөнки мөселман гыйбадәтханәләре элек-электән мәгърифәтчелек мәйданчыгы булган диләр чараны оештыручылар. Анда катнашучылар Рәдүт авылы территориясендә фәнни табышлар, тикшеренүләр һәм сәяхәтчеләр өчен маршрут программалары турында докладлар тыңладылар. Аннары авыл кунаклары Рәдүтнең истәлекле урыннарында булды. Борынгы зиратлар, андагы кабер ташларында билгеләнгән күчмә кабиләләрнең нәсел тамгалары күп галимнәрне дә кызыксындыра. Это кладбище знали местные, потому что татаро-мусульмане, из-за этого оно и сохранилось. Потому что если бы пришли, например, русские казаки, то это бы уже давно ничего не было, это были бы какие-нибудь свинарники, как мы нашли, вот как раз одну плиту мы нашли вмонтированной в стену свинарника в поселке Черноборка, где проживали казаки. Вот. А тут, поскольку мусульмане, они это все сохранили как культурное наследие. Студент Ания Закирова Шишмә районының этнографиясы белән мәктәптән 8-нче сыйныфтан шөгыльләнә. Башта тукыма киләмнәре кызыксындырды, хәзер эшләремдә археологик якка да кагылам ди кыз. Тагын бер сәяхәт маршруты Татар ишегалды дип атала. Ул 2 йорттан тора. Берсе борынгы саман кирпечтән салынган йорт. Анда авылга килгән кунакларга шәл бәйләү, мамык эрләү һәм башка кул эшләре буенча мастер-класслар үткәрәләр. Икенче заманча йортта исә сәяхәтчеләрне татар милли ашлары белән сыйлыйлар. Скажите, это же вот тоже национальный, да? Да, это фотографик наш. Так. Круглый лапша. Запоминай. Иң беренче ашатып чыгарырга юлдан килгән кешене. Инде ул бездә бит фарыз дигән ниме? Ну, шунда да бездән инде сүз бар. Кунагашы кара каршы дип, эштән өметләнәсең, инде сине барсаң да шулай итеп ашатып кайтарырлар дип. Иң беренчедә инде тамак булгандыр инде бездә шул татар халыгында, авыл кешесендә инде. Борыннан килә инде шулай. Менә кунак килсә, күрсәтәсебез килә үзебезнең усталыгыбызны, нәрсә пешерә белгәнебезне. Я татарка по национальности, не знала национального блюда, абсолютно изучила, познакомилась с местной жительницей, которая рассказала его рецепт. Я обязательно его приготовлю своим домочадцам. Надеюсь, что понравится им, потому что мне понравился, и думаю, что они разделят со мной эти интересы. Рәдүттә үткәрелгән чара катнашучыларга авыл туризмын оештыру буенча үрнәк күрсәтте. Кемнедер үз чыганакларына әйләнеп кайтуга да илһамландырды. Чиләбе өлкәсенең Шишмә районыннан Гөлдар Хафизова, татарлар. Минем шуны әйтәсем килә, мин аны бик еш әйтәм. Туган телеңне белмәү ул бит наданлык билгесе. Без үз телебезне без үзебезне саклап калабыз. Ул беркемгә дә кирәкми бездән башка. Без күп нәрсәдә үзебез гаепле. Бөтенсендә дә үзебез гаепле. Чөнки татар теле ул гаиләдә. Без үзебез үстерергә тиеш. Патриотларны. Без үзебез тәрбияләргә тиеш үз балаларыбызны. Син балаңа туган тел кирәкми дип әйтәсең икән, син аңларга тиеш. Алдагы тормышта алга таба син өчен җаваплы булачаксың. Аллаһ Тәгалә каршында да, шулай бала каршында да, чөнки бала синнән, алар бездән акыллырак булыр. Алга таба алар бездән сорарлар, нишләпсең мин туган телемне белмим дип. Һәм иң авыр сорау шушы булачак. Һәм иң авыр сорау шушы булачак. Шуңа күрә әти-әниләргә уйларга кирәк. Уку, белем алу, ул бер кешене дә надан калдырганы да, хәерчи иткәне дә, мискин иткәне дә юк. Барса безнең кулда, без үзебез аның өчен җаваплы. Без үзебез өйрәтергә тиеш, без үзебез тырышырга тиеш. Бездән башка беркемгә дә кирәкми һәм кирәк булмаячак. Шуңа күрә без үзебез моны хәл итәргә тиешбез. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Дуслык йорты хатирәләрне яңарта. Чыгардык, изге айны кертеп, халидәне кертеп, һәм безнең билетлар 5000 кешелек зал бер атна эчендә сатылып бетте. 30 ел милләт сагында.
Жеңуші Сәмбет Фарукович. Яңа телеканалының Ульян шәһәрендә эшләүче коллегабыз. Татарстанның халыклар дуслыгы йортында яңа социаль проект башланып китте. Анда 1980-1990 елларда популяр булган татар артистлары, кызыклы шәхесләр белән очрашулар каралган. Моңа степ талантлы яшьләр өчен дә бу старт мәйданчыгы булырга мөмкин. Проектны дуслар җыелган җирдә дип атаганнар. Беренче кунак Нижгар өлкәсеннән. Моңлы тавыш иясе Халидә Бигичева. Татарстан халыклар дуслыгы йортының өр-яңа социаль проектының тәүге чарасыннан сюжетыбызны карыйк. Халидә Бигичева 5 ел элек сәхнәдән китү турында хәбәр иткән иде. Ул вакыттагы хәлен үзе генә белә. Калкан сыман бизендә яман шиш табалар. Операциядән соң җырлау түгел, хәтта сөйләшү дә авыр булачак ди табиблар. Аллах ярдәм итте ди. Бүген ул сәхнәдә яраткан тамашачысы алдында. Мин сагынып килдем. Әле бит менә бүгенге программада минем үземнең җырларым яңгырады. Үземнең көйләрем. Инде күп бит шул хәтле җырларым, аларны ишетрәсе килә бит. Шул һөнәрең булгач, шул эшең булгач, гел шуның белән чирләп ятасың бит инде. Без коронавирус белән чирләмибез, без җырмың белән чирлибез. Концертта экраннардан Халидә Бигичева яшәгән Түбән Новгород өлкәсендәге Шүмбәли авылында төшерелгән видеода күрсәтелде. Проектның һәр чарасына халыклар дуслыгы йорты хезмәткәрләре шундый телеочерк әзерләячәк. Концерт җылы форматта чәй артында утырып аралашып узды. Җырчының иҗаты, тормыш юлы турында да сөйләштеләр. Әлбәттә, Халидә Бигичеваның яраткан абыйсы татар халкының бөек җырчысы Хайдар Бигичевны да искә алып үттеләр. Ике туган экран ярдәмендә булса да, бергә җыр башкарды. Проектның тагын бер кызыклы ягы, кунаклар туганнары, дуслары белән бергә чакырыла. Бу аны тагын да якыннанрак белергә ярдәм итәчәк. Бигичевлар гаиләсендә 11 бала туган, аларның бүген 6-сы гына исән. Барысы да җырга, моңга хирыс. Безнең өйдә туганнар җыелгач, гөр киләбез, шау киләбез. Сөйләшәбез, без кычкырып, җырлыйбыз. Менә бу минем иң олы апабыз Рихан апа. Шунысы минем ирем Мөдәрис. Хамиса апабыз бар. Халидә апа, Рамилә, Равил братыбыз. Без җыелгач, без өйдә сөйләшәбез. Аннары җырлыйбыз бергәләп. Шундый күңел түзетеп китә. Сизми дә калабыз ул көннәрне. Хочешь убежать, беги. Хочешь и свою менять, меняй. Халидә ханымның улы Руслан исә бүген сәхнәдә беренче тапкыр. Хезмәте башка өлкә белән бәйле булса да, иҗат канына сеңгән. Ул шигырьләр, көйләр яза. Приятно понимать, что ты растешь в такой семье, что у тебя есть люди, на кого можно ориентироваться. Но, естественно, на татарском много и колыбельные, и татарские народные. Талбересе, я вот, так как, не знаю, вот оттуда очень хорошо помню, достаточно часто была эта песня. Вот почему-то она мне в детстве прям запомнилась. Дуслар җыелган җирдә сезнең менә шушы тапшыруны сезнең белән башлавыгыз, ул безнең өчен дә бик үзенчәлекле һәм бик кадерле. Чөнки Казан тамашачысы, Татарстан, Казан сезне һәрвакыт хөрмәт итте, яратты, көтеп калды. Һәм менә бүген дә ул аның дәлиле булып тора. Яшь вакыттан ук яраткан артистларым килде Мәскәүдән. Бик матур халыкчан җырлый, халык җырларын җырлый. Киң диапазонлы дип әйтәләрме? Бик киң тавышлы, бик тавышын да бик яратам, моңын да бик яратам, үзен дә бик яратам. Тавышы үзенчәлекле аның бик яратам мин. Шуңа күрә мин бик яратам, бик хөрмәт итәм. Шуңа күрә бик күрәсем килде. Ул күптән чыкканы юк, инде килгәне юк дигәндәй. Концертларына бердә калдырганыбыз юк килгән вакытта. Бик матур җырчылар, Ходай Тәгалә саулык сәламәтләрен биреп, дальше очрашырга, йөрергә насыйп итсен. Инҗәле районы Кәдрәгә авылыннан бу чараның үтү турында кичә ишеттем. Аннан соң уйландым да килергә уйладым. Чөнки бу проект миңа бик ошады. Аның исеме дә бик әйбәт бит.
дуслар жыйылган жерде, дуслар булган жерде мәйтәмбез талаш булмас инде. Шуңа күрә үрәнеп кайтыйм дип. Мәскәүдә Кремль сараенда халык Мәскәү, Казан, Уфа дигән зур концерт оештырдык. Мин афишаны карыйм да бетә, нигә Халидә кая, изге ай кая, ой төшеп калган икән ди. Шуннан без менә бу булган әйбер, факт бу. Шуннан без Мәскәү каласында Халидәнең исемен керттек, яңадан афиша чыгардык, изге айны кертеп, Халидәне кертеп, һәм безнең билетлар 5000 кешелек зал бер атна эчендә сатылып бетте. Әйе, тамашачаны һәр вакыт яратты. Кайчандыр Алтынай, аннан изге ай төркемнәрендә, соңрак үзе генә җырлый ул. Аңа гына хас кабатланмас тавышы белән башкарылган халык җырлары күңелләргә аеруча үтеп керә. Үземнең халкым белән яшисем килә. Казан урамнарыннан йөреп, моңлы Казанымда яшәп, абыем йөргән урамнардан йөреп, зиратларына барып, нидер менә шундый бик хисләрем күп. Шулай ук концертта Татарстанның халыклар дуслыгы йорты коллективлары да катнашты. Күз алдыбыз башлап җибәргәндә айга берәр тапкыр уздырырга мондый чараларны киләчәктә ешракта булырга мөмкин. Чөнки бу таләп итә туган якларына баруны, матур иттереп сөйләшүне, аннары монда оештыру мәсьәләләре бар төрле. Иң мөһиме шул, халыкта мондый проектларга кытлык бар. Сусаганнар, сагынганнар, сәхнәдән төшеп калган, бераз генә онытылып, вакытсыз онытылып киткән иҗат әһелләрен. Һәм без бу проектны киңәйтергә булдык. Бары тик иҗат әһелләре белән генә туктамыйча, табиблар, галимнәр, башка профессия вәкилләрен дә җыярга белгәнәк. Дуслар җыелган җирдә проектының киләсе чарасы 14 декабрьгә билгеләнгән. Бу көнне тагын бер моңлы тавышлы җырчы Дәниф Шәрәфетдиновны көтәләр. Илгира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Масса күләм мәгълүмат чаралары 4нче хакимият дип әйтергә яратабыз. Хак безнең эшчәнлек һәр вакыт күз уңында. Журналист һөнәрен сайлар өчен кыю, үҗәт, укымышлы, оста, матур телле булу гына җитми. Аның өчен күп әйберләрдән баш тартырга да, күңелеңә, йөрәгеңә алып эшләргә дә кирәк. Бүген без 31 ел гомерен журналистикага багышлаган хезмәттәшебез Рамис Сафин турында сөйләргә булдык. Аны танымаган татар сирәктер. Ул үз эшенең остасы. Ни өчен без Рамис Сафин хакында сөйләргә булдык дип сорасагыз, аның сәбәбе бар. Рәхим итеп сюжетны карыйк. Менә ширак шулай туры килә бит ул. Мин Татарстан Яңа Гасыр телекомпаниясында Рамис Сафинның һәр мәгълүматын җибәргән хәбәрен бик игътибарлы караган һәм аның шулай бик актив эшчәнлегенә мөкиббәт итеп йөридер һәм менә аны җиңүче дип таныганнар. Бергә чакырабыз үзен. Җиңүче Сафин Рамис Фарукович. Яңа Гасыр телеканалында Ульян шәһәрендә эшләүче коллегабыз. Заслуженная награда нашла своего обладателя. Вот он, победитель в номинации «Таланты». Хезмәттәшебез Рамис Сафин җиңүче. Бу урында Бәллүр каләм бәйгесе хакында да әйтеп китү урынлы булыр. Ул 1998 елдан бирле уздырыла. Конкурсны гамәлгә куючылар Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгы, Татарстан Республикасы журналистлар берлеге. Бәйгенең гомуми приз фонды 440 мең сум. Бәйгенең гран-при бүләге Татарстан Республикасы җитәкчелегеннән Лада Гранта автомобиле. Бүгенге чорда конкурс үзгәрде. Номинациялар саны азайды. Шуңа күрә һәр номинациянең бәясе үсте. Монда чынлап та ел барышында эшләгән, иҗат иткән һәм үсешкә ирешкән кешеләр генә алды. Минемчә, мен жюри әгъзасы булмасам да, мин кайбер эшләрне карадым һәм күбесе миңа бик ошады. Безнең шушы милли вазгыятьтә 2 көн дәврендә катнашып, аралашып, семинарларда булып, байып, илһамланып кайтып китерләр дип үмитләнәбез. Киләсе ел битендә безнең язу алып барачак, милләтләрнең саны бар. Шуңа әзерлек апарганда инде менә бер очрашып, хәлләр белешеп, планнар корырга, сөйләшергә һәм кемнеңдер проблемасы бар, шуны белешеп сөйләшеп алырга.
2020 елда 122 гариза келіп ирешкән, 1453 эш татар, рус һәм чуаш телләрендә. Тантанага Россиянең 20дән артык өлкәсеннән 30 татар газеталары редакциялары җитәкчеләре чакырылган. Шулар арасында безнең хезмәттәшебез Рамис Сафин. Беләсез, менә Татарстаннан, Казаннан еракта эшләүнең аның авырлыклары бик күп әлбәттә. Беренчедән, телендә саклар эшләп алып барырга кирәк. Икенчедән, анда эшләү, корреспондент булу эшләү, ул син үзең директорда, үзең режиссерда, үзең тавыш режиссерда, үзең продюсерда, үзең темада эзләп табучы. Кайчакларда хәтта машина рульләренә дә утырырга туры килә. Машинаның астына кирип анда төзәтергә, кипчәк алыштырырга да туры килә, машинада яюрга туры килә. Безнең кайтып гаражга туктап, механикка менә бу яре җимерелде дип әйтерлек түгел. Шуңа күрә бөтен эшендә бергәләшеп эшлибез, менә оператор, водитель һәм мин, безнең эш бүлеш юк. Җай чыкканда бергәләшеп бөтен эшендә башкарып чыгабыз. Ул Татарстан Республикасы Апас районы Урта Балтай авылында туган. Армия хезмәтеннән соң 1992 елда Казан дәүләт университетының журналистика факультетын тәмамлый. Хезмәт юлын университетның 3нче курсын тәмамлагач, Ульяновск өлкә телевидениесында татар телендә шишмә тапшыруын оештырудан башлый. Нәкъ 25 ел элек менә шушы студиядан Ульяновск өлкәсендә яшәүче дин кардәшләребезгә үз ана телебездә беренче тапкыр Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, хәерле кич дигән сүзләр яңгырый. Бүген дә Рамис Сафин бу тапшыру белән элемтәләрен өзми, милләт язмышы өчен җан атып яшый. Менә 30 ел эшләү дәверендә мин шуны ачык сизәм, тел барбыр да менә моннан 30 еллык ничек иде, хәзерге көндә дә шулай ул сакланышы. Бер караганда авылларда ансыз саклана. Менә дәрс бар тик балаларда гына кими бара, кичкенә балалар, менә соңгы елларда туган балаларда инде алар аралашмый башладылар, телне белмиләр. Аннары мин шуңа игътибар иттем, менә күп кенә татар гаиләләрендә беренче баланы өйрәтәләр, дуга укырга, дин дәресләрен бирәләр, ул телне белми. Мин әйтәм, беренче динне һәм телне янәшә параллель барырга тиеш дип. Менә шул нәрсәне без һәр вакытта әйтәбез үзебезнең илләргә, үзебезнең Ульяновскта яшәүче татарларга. Менә 67 татар авыл бар икән Ульяновскта. Аллаһка шөкер, бүгенге көндә әле аларның бик күпчелегендә татар теле дәресләре укытыла, дәрес буларак мәктәпләр сакланган, балалар бакчалары бар. Шуңа күрә әле без әле теге менә без бетәбез дип кычкырып җырлык түгел бездә. Ульяновск каласында эшли башлаган беренче көннәреннән үк җирле татарларның иҗтимагый тормышында катнаша. Өлкә татарларының милли мәдәни мөхтәрияте оешкан көннән аның президиум әгъзасы. 2005 елдан ул мөхтәрият башкарма комитеты рәисенең урынбасары, соңыннан рәисе итеп сайлана. Бүген Рамис Сафин Ульяновск өлкәсе губернаторы каршындагы милли мәсьәләләр һәм мәдәният үсеше советлары әгъзасы, Ульяновск өлкәсе татарлары милли мәдәни мөхтәрияте башкарма комитеты рәисе, Яңа гасыр телерадиокомпаниясе акционерлык җәмгыятенең Ульяновск филиалы җитәкчесе, татарлар тапшыруы тамашачыларның яраткан хезмәткәре. Менә бүген алган бүләк тә инде ул безнең һәр вакытта мәшһүр чакта әйтәләр бит, уртак җимешебез. Менә бу нәкъ менә безнең ишракка туры килә. Бергәләп тапкан зур хезмәт. Котлыйбыз, Рамис, яңа уңышлар сезгә. Ләйсәнә Сыдырдинова, татарлар, Казан, Ульяновск. Үз халкыңны үз итсәң, ят халыкка кыл булмассың ди халык әйтеме. Милләтебез белән горурланып, татар булып яшик. Бүгенгә менә шулар татарлар программасыннан аерылмагыз. Сау булыгыз.